галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, менә без сезнең белән матур гына, җылы, күркәм рәвештә узган җәйне үтеп киттек, яшәдек, уздырдык. Хәзер инде көз фасылына кирдек. Әкренләп табигатьтә йокыга тала башлый, уңышларыбызны алып бетерәбез һәм шулай итеп без сезнең белән яңа бер тормышыбызның бер фасылына керәбез. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, көз көне балаларыбыз мәктәпкә бара, яшьләребез укырга, институтларга, университетларга бара һәм гомумән илебездә, халкыбызда көз җитү уку белән, өйрәнү белән, гыйлем алу белән бәйләнгән. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу форсаттан кулланып, сезгә яңадан үземә иңелек, аннан соң сезгә гыйлем алу хикмәтләре, гыйлем алу фазиләтләре турында сөйләп узасым килә. Һәм әлбәттә, мөселман кешесе өчен иң кирәкле, иң әһәмиятле ике гыйлем, ике китап, ике гыйлем җыентыгы ул да булса Аллаһы Раббыбызның изге китабы, Коръән китабы һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән калган мирас, аның сөннәте, аның сүзләре, аның гамәлләре, аның хуплавы һәммәсе дә безгә бик тә кирәкле. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, шушы ике әйберне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы ике әйбергә ябышсагыз, миннән соң, мин киткәннән соң, мин вафат булганнан соң, миннән соң шушы ике әйбергә ябышсагыз, бер кашанда адашмассыз дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кешесе ул бөтен мөмкинчелеген, вакытын кулланып, менә шушы ике зур гыйлемгә омтылырга тиешле. Һәм диненең һәрбер өлешләрен, һәрбер хәрәкәтен, һәрбер гамәлен өйрәнеп, дөрес эшлим микән, дөрес түгел микән, хата кылмыйм микән, юк микән дип сораулар биреп, ул җәмәгать алга таба атларга тиеш. Һәм гомумән гыйлем алу динебездә иң әҗр саваплы зур гамәлләрдән санала. Аллаһы Тәгалә бу хакта әйтә: "Ярфауллаһу аллазина аману минкум валлазина утул илма дараҗат." Аллаһ иман китергәннәрне һәм гыйлем ияләренең дәрәҗәләрен күтәрә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Сезнең арагызда булган иманга килгән һәм шушы гыйлемне алганнарны Аллаһ Раббыбыз зур дәрәҗәләргә күтәрә дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә тормышыбызга нур бирә торган, тормышыбызның бәрәкәтен арттыра торган шушы динебез, без аны өйрәнергә тиешбез. Без, җәмәгать, шушы гыйлемгә омтылырга тиешбез. Шулай итеп, мөселман кешесе үз тормышын чистарта. Хата булса, хатасын бетерү өстендә эшли, нинди дә булса җитешсезлеге булса, җитешсезлекне бетерү өстендә гамәл кылырга һәм Аллаһ Раббыбызны зикр итеп, Аллаһы Тәгаләгә тагын да якынайырга омтыла. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, гыйлем алу ул гыйбадәт. Без намаз укыйбыз, без ураза тотабыз, закат бирәбез, хаҗларга барабыз, алар һәммәсе гыйбадәт. Шулар кебек үк синең әлиф хәрефен өйрәнеп утыруың, Коръәнне укырга тырышуың, өйрәнүең, ул да гыйлем, ул да гыйбадәт. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытта кешеләр аңлый алмыйлар, тилмерәм, укый алмыйм, башыма керми, картын димин, фәлән, төгән дип аптырыйлар.
3 сәгать утырдым, 4 сәгать утырдым, ярты ел йөрдем мәчеткә, 1 ел йөрдем, 5 ел йөрдем дип, алар кулларын төшерәләр. Ләкин синең 5 ел буена мәчеткә килеп башыңа кермәсә дә, омтылышың, шул класста утыруың, динне өйрәнүең һәрберсе гыйбадәт. Бер каяда юкка чыкмый, бер каяда бетми җәмәгать. Һәммәсе Аллаһ хузурында исәпләнә һәм ахиратта зур әҗерләр белән әйләнеп кайтачак. Һәм шулай ук гыйлемне тарату да, менә мәчеттә булганда берәр яхшы хәдисне ишетсәң, берәр аятны өйрәнсәң, кайтып хәтта хатыныңа, балаларыңа сөйләвең, бу синең садака биргән кебек була. Бу синең садака әҗренә тиң булачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, һәммә бездә Аллаһ Раббыбызның куллары, һәммә бездә гыйлем алырга бөтенебездә мохтаҗ. Һәм галимнәребез әйтәләр, кешеләрнең дип әйтә, дини гыйлемгә ихтияҗлары, нужда людей в знаниях Всевышнего Аллаха, ул ди ашау эчүгә када карый әһәмиятлерәктер дип әйтә. Чөнки кеше көн дәвамында ашарга, эчәргә ихтияҗы 1-2 тапкыр гына була ди. Бәлки 3 тапкыр булырга мөмкин. Кемдер 4 тапкыр ярар, 5 тапкыр ашасын ди мәсәлән көне буена. Ләкин гыйлеме, аның Аллаһ Раббыбыз кушкан әмерләрне өйрәнүе, аның сулышы кадәр. Күпме сулый, шул хәтле, шул гыйлемгә мохтаҗдыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә уйлап карасаң, ул чынлап та шулай. Безнең тормышыбызда, дөньябызда кирәк булган әйберләребез, гыйлемнәребез, алар кирәк. Без физика гыйлемнәрен өйрәникме, математикамы, яки берәр кеше узкы специальностьта, мәсәлән, машина ремонтларга, инженерда, кораблестроениедә, медицинада һәм башкасында, алар кирәк. Аларсыз тормышыбыз бармый. Ләкин ул гыйлемнәр бу дөньяда бар, бу дөньяда кулланыла, бу дөньяда яшәр өчен сиңа кирәк. Ләкин шул ук вакытта бу дөньяның вакытлы икәнлеген онытырга ярамый. Чөнки бу дөньяда яшисең, яшәргә кирәк, авырмаска кирәк, ширләмәскә кирәк, тормышыңны төзергә кирәк. Ләкин тормыштан соң бит әле киләчәк безнең ахират. Әле бит булачак безнең мәңгелек. Һәм нигә кеше шушы игътибарны бу дөнья гыйлемнәренә биреп, ахиратны оныта? Алай булырга тиеш түгел. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз бу дөньяга килдең, гомер итте. Кара, яшә, үз җаеңны күр, ләкин ахиратыңны да онытма, исәп-хисап булачагын онытма дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, безнең динебезне өйрәнүебез, гыйлемне алуыбыз ул ахират өчен. Без укыйбыз, өйрәнәбез, аның җимешләре ахиратта әҗр-саваплар белән калачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебезне өйрәнү Аллаһ Раббыбызның ризалыгына китерә. Аллаһка якынайта. Без динебезне өйрәнгәндә, Аллаһы Тәгаләгә карата булган ышанычларыбызны, иманыбызны, Аллаһ Раббыбызны таныйбыз, нинди ул, аның нинди сыйфатлары, нинди аның гамәлләре, ул безгә нәрсә әмер итте бу дөньяда тормышыбызга. Бит Аллаһ Тәгалә бу хакта бик күп әйтә. Нәрсә дип әйтә? Шөкер итегез, арттырырмын дип әйтә, белегез ди. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә бәрәкәтен вәгъдә итә. Ләкин синнән таләп ителә. Адым атлавың, синнән таләп итә, Аллаһ Раббыбызга якынаюың. Менә шуны динебезне өйрәнгәндә син беләсең. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз безгә нәрсәдән сакланырга кушты. Нинди безнең шикләребез? Менә кеше бит инде, әгәр дә күзләрен йомылган килеш, караңгылыкта әгәр дә йөри икән, мәсәлән, берәр обрыв янында, берәр тау янында, ул шул килеш егылып китергә мөмкин. Ул белми, кайда барырга була, кайда юк. Кайда безопасно, а где есть большая опасность. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебезне өйрәнү менә шул авырлыкларны, менә шул куркынычны безгә күрсәтә һәм Аллаһ Раббыбызның шикләрен безгә җиткерә. Һәм шулай ук Аллаһы Тәгалә Раббыбыз да менә безгә сакланырга кушкан эшләрен Аллаһ Тәгалә безгә Коръән аятында булай ди: "Ваман а'рада ан зикри фа инна лаху ма'ишатан данка". Кем ди
мине зикр итүдән, минем сүзләремнән, минем әмерләремнән башын читкә борса дип әйтә, аның ди тормышы тар булыр дип әйтә. У него будет тесная жизнь. Бу дөньяда аның тормышы тар булыр дип әйтә, һәм ахирәттә дә тормышы тар булыр ди. Һәм кыямәт көнендә без аны сукыр килеш торгызырбыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең халкыбызда бик яхшы бер әйтем бар, әйме? Белмәү гаип түгел, ләкин белергә теләмәү, менә бу гаип. Кеше белмичә берәр нәрсә эшләсә, аның иншалла аның җаваплылыгы өстендә булмас. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә күп урыннарда иман ияләренең ла туахидна ин насина ау ахтана, я Раббым, безне җаваплылыкка, газапка тартма, әгәр дә без онытсак яки хаталы рәвештә гамәл кылсак дип дуа кылырлар. Һәм Аллаһ Тәгалә ул дуаларга җавап бирде. Шуңа күрә белмичә хаталы рәвештә берәр нәрсә эшләнсәң, ул хатаны үзгәртергә тиешсең һәм бүтән ул хатага кайтмаска тиешсең. Ләкин әгәр дә белә торып, хаман хата, продолжаешь оставаться в этом положении, менә уже бу зур адашу. Белергә теләмәү, менә бу гаип булып санала. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, динебез тәкъвалыкка чакыра. Динебез тормышыбызда ничек яшәргә, нинди приоритетлар куярга, бу дөньяда һәм ахирәттә ни рәвешле бәхетле булырга өйрәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Коръәндә әйтә: «Иннама яхшаллаһа мин ибадихил улама». Дөрестлектә Аллаһ куллары арасында бар тик гыйлем ияләре, белүчеләр генә Аллаһтан куркалар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Ибн Кәсир рахимаһуллаһ бу тәфсирне, бу аятны тәфсир кылганда ул әйтә: ягъни Аллаһтан чын-чынлап куркучылар бары тик Аллаһны белгәннәр, Аллаһны таныганнар гына куркалар дип әйтә. Чөнки син Аллаһны күбрәк белгән саен, аннан куркуың, аның ачуына, газабына илтә торган гамәлләрдән ерагаюың, ул тагын да артадыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, гыйлем өйрәнгән саен һәм гыйлемеңне тормышта кулланган саен, син Аллаһ Раббыбызны тагын да күбрәк зурлыйсың. Тагын да күбрәк куркасың, тагын да тәкъвалыгың артачак иншааллаһ. Һәм шулай ук галимнәребез әйтә, менә гөнаһ иясе ни өчен ул гөнаһын кыла? Ни сәбәпле? Нигә ул менә шушы Аллаһ тыйган эшкә килә дигәндә, алар әйтәләр, гөнаһ кылганда дип әйтә, шушы кеше ул наданлыгы, җаһиллеге сәбәпле, Аллаһы Тәгаләне оныту сәбәпле ул менә шушы хәлгә төшә ди. Шушы гөнаһын кыла дип әйтә. Ягъни Аллаһ Раббыбызның бөеклеген, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтен һәм Аллаһ Раббыбызның ачы газап бирүче икәнлеген онытып, ул шушы гөнаһка төшә ди. Ул шушы хатаны кыла дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә һәммәбез дә гыйлемне алганда, динебезне өйрәнгәндә, менә шушы гөнаһлардан да сакланырга, ничек ирак булырга, ничек алардан сакланырга икәнлеген динебез безгә күрсәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә шушы хаклык, Аллаһ гыйлеме кешене ничек караңгылыктан яктылыкка чыгарганлыгын күрсәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Рa'д сүрәсенең 19-нчы аятында әйтә: «Афаман я'ламу аннама унзила илейка мин раббикал хак, каман хуа а'ма иннама ятазаккара улул албаб». Эй Мухаммад, сиңа ингән вахи хаклык икәнлеген белгән кеше ул сукырга ошыймы дип әйтә. Он похож на слепца, который знает то, что тебе было ниспослано откровение, оно является истиной. Һәм дөрестлектә моны бар тик акыл ияләре генә исләренә төшерәләр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бер әйбер дә белмәгән, белергә теләмәгән, динен өйрәнмәгән кеше ул сукыр кебектер. Кайчанда булса ул бәреләчәк, кайчанда булса ул абылачак, кайчанда булса ул башы белән шушы чокырга төшәчәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушындый сукырлар рәвешендә йөрергә ярамый.
Сукырлыгыңны бетерергә кирәк. Күзләреңне бу дөньяга һәм ахирәткә ачырга кирәк. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә мәчеттә эшләү дәврендә дә, имамлык эшләгән вакытта да, кайсы бер вакытта шундый шаккаткыч ниләр белән, сораулар белән киләләр. Кеше белмәү сәбәпле тормышы бик каты авырлашкан, бик каты ниткән һәм последствиялары да бик зур. Кайсы бер вакытта бигрәк тә талак мәсьәләсендә. Менә җәмәгать, әйтергә кирәк, менә имам булып эшләвемдә сорауларның 80% ир белән хатын арасында. Как нам построить счастливую жизнь? Как исправить проблемы, которые возникают в семье? Шул хакта, никах турында, талак турында, былай дөресме, былай дөрес түгелме, күпчелек сораулар. Һәм бик кызганыч, кайсы бер вакытта кешеләр киләләр, хатыныма 3 талак әйттем ди. Нигә 3 талак әйттең? Кем сиңа кушты? Бер талак җитә. Ничек кенә этләшсәң дә, ничек кенә хатының белән талашсаң да, прямо бик каты кызганда да, инде нигә килгәндә дә бер тапкыр әйтергә кирәк. Әгәр дә бүтән сәбәпләрен кылдың, бүтән истихараларыңны укыдың, кешеләр белән киңәшләштең, уже все, аерылышам дигәндә дә бер генә тапкыр талак әйтергә кирәк. Амин белмим, амин укыдым, амиңа әйттеләр, фәлән төгән, или хатыныма үч итеп, чтобы больше аның белән кушылмаска, нитмәскә. Һәм монда 2-3 көн вакыт үтә, күңел тынычлана, ачу китә, оказывается, хатынын ярата икән, оказывается, уртак балалары бар икән, оказывается, яшисе килә икән. Хәзер нәрсә эшләргә? 3 талак булды, инде хәзер ничек кушылырга, ничек зина түгел, никах белән яшәргә? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый сораулар бик күп. Намаз мәсьәләсендә булсынмы, тәһарәт мәсьәләсендә булсынмы, садакалар, зәкатлар турында булсынмы, сораулар килә һәм күп вакытта кеше белмәүе сәбәпле нәрсәдер эшли, аннан соң аның гамәле дөрес булмый, кабул булмый. Тәһарәтсез намаз башкара, гусулен дөрес алмый, дөрес чистарынмый. Ураза тотканда ифтар сәхәрен таң атканчыга хәтлек түгел, кояш инде сап-сары булганчыга хәтлек сәхәр ашап утыра, аннан соң гына ураза тота башлый. Булар бит һәммәсе җәмәгать гыйбадәтне бозалар. Гыйбадәт дөрес булмый. Һәм шуңа Алла сакласын. Шул сәбәпле 10 ел, 5 ел, 15 ел буена тотылган шушы уразаң, алар берсе кабул булмаска мөмкин. Ни өчен? Чөнки алар хаталы рәвештә кылындылар. Чөнки кеше белсә дә, белмәсә дә, но ул ашарга ярамый торган вакытта ашаган, эчкән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый хаталар булмасынга, гыйбадәтең дөрес булсынга, тормышларың һәм якын тирәдәге булган шушы синең окружениең, алар белән дөрес мөгамәлә кылып, дөрес тормыш итергә ул җәмәгать динебез безгә моны өйрәтә, моны күрсәтә. Намазыңны былай башкарсаң дөрес була. Тәһарәтеңне алсаң яхшы була. Моннан саклансаң халал була. Моны ашамасаң дөрес була дип, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә шушы гыйлемнәрен пәйгамбәребез аша җиткерде. Һәм шуңа Аллаһ илчесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ кемгә яхшылык теләсә, аңа динне аңлауны бирер дип әйтә. Май юридиллаһу бихи хайран юфаққиху фид-дин. Һәм шуңа дин хакында аңлавы, дин хакында гыйлеме булган кеше, димәк ул Аллаһ рәхмәтенә ирешкән. Димәк аңа Аллаһ Тәгалә хәерлесен тели, хәерлесен насыйп итә. Димәк без һәммәбез дә менә шушы хәерлелеккә, шушы изгелеккә омтылырга тиешбез. Һәм шулай ук тагын бер хадистә әйтеп узасым килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: дөнья һәм дөнья эчендә булган бар нәрсә ләгънәт кылынган дип әйтә. Һәм бары тик Аллаһны зикр итү, Аллаһны искә төшерү, ул ярата торган эшләрне башкару, галимнәр һәм гыйлем алучылар гына ләгънәт кылынмагандыр дип әйтә. Һәм менә булар һәммәсе, моның мәгънәсе нәрсәдә? Ягъни дөньядагы булган бар нәрсә ул бетәчәк, ул фани. Аның бар башы, аның булачак ахыры. Илля мәгәр бу дөньяда Аллаһ Раббыбызны зикр итсәң генә, Аллаһ Раббыбызны искә алсаң гына, синең дөньядан соң да булган тормышың иншалла бәрәкәтле һәм бәхетле булып калачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать,
Менә шушы Аллаһ Раббыбызның ниғмәтләренә ашыгырга тиешбез. Аллаһ Раббыбызның шушы рәхмәтенә ирешергә тиешбез. Һәм соңгы мәсьәлә, соңгы әйтергә теләгәнем. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның зур ниғмәте. Бүгенгесе көндә гыйлем алу ул авыр түгел. Бүгенгесе көндә элек менә кайсы бер хәзрәтләр сөйлиләр, 80нче елларда ничек Коръән укыганнар, ничек Хафтиякны укыганнар, кыска сүрәләрне, дугаларны укыганнар, ничек намазларын башкарганнар, каша, пуса. Ниндидер бер бәйрәм вакытында, дәүләттә зур бер бәйрәм, какой-то бер государственный праздник, шул вакытта җыелып укый идек дини китаплар дип әйтә. Башка вакытта ярамый. Ник килдең син монда? Ник син монда җыелдың? А почему пришли? А почему собрались? Дигән сораулар туа дип әйтә. Ә монда сораулар юк. Шулай каша динебезне өйрәндек дип әйтәләр. Алар һаман да исән. Ул вакытта алар япь-яшь егетләр иде. Бүген инде алар ул яшьтәге абзыйлар, хәзрәтләр, бабайлар. Алар шулай сөйлиләр. Ә безнең бүгенге көндә, әлхәмдүлилләh, рәхәтлек, җиңеллек. Бүген хәтта кеше өендә иренеп ята, мәчеткә барасым килми. Ә хәзрәт все равно запишет на аудио. Все равно трансляция будет, видео поставит тегесе дип, өйдә ята, җәелеп яткан, мәчеткә барасы килми. Иренә, ялкаулана. Бу бер караганда ниғмәт. Менә шушы телефоннар, камералар, трансляциялар, запислар, телеграмнар, WhatsApp'лар ниғмәт, әлхәмдүлилләh. Информацияның тиз барып җитүенә бер сәбәп. Икенче яктан бик каты ялкауландыра. Ә бит мәчеткә баруың, һәрбер адымны атлавың, аның өчен син зур әҗерләр аласың. Һәм гомумән, кайда гына яшәсәң дә, Казанның нинди генә почмакларыннан килсәң дә, әгәр дә син мәчеткә, Аллаһ йортына, динебезне өйрәнергә барасың икән, син җәннәт юлында. Метро белән киләсең, троллейбус белән киләсең, автобус белән, машинаңда җәяү киләсең, мөһим түгел. Син Аллаһ юлында. Һәм Аллаһ сакласын, синең белән берәр нәрсә була калса, син Аллаһ юлында вафат буласың һәм ахиреткә, бакый дөньяга күчәсең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы хакта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем гыйлем өйрәнер өчен юлга чыкса, Аллаһ аның юлын җәннәткә илтер дип әйтә. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ялкаулыкны бер читкә куеп, иренмичә Аллаһ йортларына омтылсак, әлхәмдүлилләh. Мәчетләрдә кичке дәресләр башлана, бар, укытыла. Гыйлем алу бүгенге көндә җиңел, рәхәт. Синнән бары тик ручкаңны тотып, дәфтәреңне алып килеп, ихтибар белән тыңлап утыруың гына таләп ителә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы әйберләргә без җәмәгать җитдилек күрсәтергә тиешбез. Динебезне өйрәнергә, ашыгырга тиешбез. Һәм сүз уңаеннан инде тагын да бер тапкыр татар телендә кабатлыйм. Менә иншаллаһ безнең дүшәмбе көннән 12 сентябрьдән мәчетебезгә кичке дәресләр башлана. Рәхим итегез, ирләр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе, понедельник, четверг шушы мәчеттә хатын-кызларның дәресләре башланды инде. 1-2 дәресләре булды. Аларның да понедельник, четверг мәдрәсә бинасында кич белән кичке 6-дан кичке 9-га хәтлек. Әлхәмдүлилләh. Остазларыбыз да килә, укытучы апаларыбыз да, остаз бикәләребез дә бар, әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә динеңне өйрәнү, әлифне таяктан аера белү, ул бүгенге көндә бик зур безгә Аллаһның ниғмәте һәм рәхмәте. Һәм без менә шушы җиңеллекне кулланып, җәмәгать, шуңа омтылырга тиешбез. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم